Benim ismim Kıştık, ismine Çılbırık. Yaşım senin uyunda, matırlığa boyunda. Ak çiçekler ilinde, yaşımın dibine. Yüreğimde garipine, cemal gülüp güne. Ey, ey Kıştık, tutup kurmayasın börük. Ey, ey Kıştık, tutup kurmayasın börük. Biz hazır okşaşıklarında. Bular korajanlar. Alar ildi bizni basıp almakçılar. Yılganın tıgısı indi. Tılısı bilen alar kolunda. Bu yakta eli biraz ona tırmış var. İli biznin parçası şuraylı kolunda. Esirde parçabike ubırıldı. Biz başta parçanı, anları parçabikeni kutkarırga tiyiş. Әгәр сез бу үсекне тулысынча карарга теләсәгез, 21 февральдә кичке сәгать 6-да Ленин исемендәге Мәдәният ял үзәгенә рәхим итегез. Биредә Апуш балалар татар театр студиясыннан Кыштук спектакле премьерасы. Ә инде талантлы кыз Зәкия Әүхәдиевага әйдәгез тагын бер тапкыр алкышлар бүләк итик әле. Афәрин син. Һәм бүген безнең белән студиябызда кунакта Апуш балалар театр студиясының остазы, Татарстанның халык артисты Зөлфия Вәлиева. Исәнмесез? Исәнмесез. Менә чынлап та инде без Апуш балалар театр студиясының берсеннән-берсе матур иҗат җимешләрен карап сокланабыз, сөенәбез, балаларыбыз өчен сөенәбез. Аллага шөкер. Безгә дә шират җитте, Айзилә, безгә дә шират җитте. Бик дулкынланабыз. Сезнең яныгызга ашкынып, очып килдек. Чөнки менә күптән түгел генә сентябрь аенда монда килеп без кастинг игълан иткән идек име? Балалар студиясына, Ленин мәдәният сараеның филиалына, шул Апуш студиясына. Бүген инде 5 ай узгач, безнең татлы җимешебез өзелеп, менә тамашачының хозурына авызына төшәм дип маташа. Без бик әлбәттә без дулкынланабыз, име Зәкия? Или юкмы? Юк, дулкынланмыйбыз, курыкмыйбыз без. Шуңа күрә 21 февраль көнне без тамашачыларны көтеп калабыз Ленин мәдәният сараеның бинасында. Зур залда без 34 бала. Менә без ничек җыйдык 34 бала име? Бер генә бала китте. 33 бала белән, шушы состав белән без зур спектакль чыгарабыз. Әле профессионал театрларда да име, менә шундый зур күмәк артистлар белән эшләү хәзер сирәгәйде. 33 кеше белән спектакль чыгармыйлар. Без чыгарабыз. Сез чыгарасыз. Һәм әлеге спектакль Кыштук дип атала. Кыштук. Илгиз Зәйниев абыебыз, яраткан драматург Илгиз Зәйниев язган Кыштук спектакле. Бу спектакль 10 ел элек Камал театры репертуарында бар иде. Аннар инде нидер сәбәпле кызганычка каршы төшеп калды. Әмма дә ләкин мин хәзер ул спектакльне, ул пьесаны укыгач та, хәзер балалар белән куйгач та, мин үзем генә түгел, без команда белән эшлибез. Әлбәттә без ике остаз, берсе Миләүшә Шәйхетдинова, Камал театры актрисасы, нәкъ аның башына килде ул фикер, Кыштукны куябыз дигән фикер. Кыштукның эчтәлеге балалар турында. Мин әйтәм, ничек Илгиз аны 10 ел элек белеп язган микән? Камал театрына туры килмәйде ул спектакль. Ул нәкъ менә шушы безнең Апуш театр балалары өчен язылган пьеса кебек. Без аны шундый рәхәтләнеп эшләдек. Әлбәттә, без балаларга яраклаштырырга туры килде. Әз генә кыскартып та җибәрдек кайбер җирләрен. Безгә Илгиз абый Зәйниевның хатыны, яраткан шагыйрәбез Резеда Апагыбаева шигырьләр язды, яңа җырлар иҗат иттек. Мин үзем композитор буларак 5-6 җыр яздым шушы спектакльгә. Композитор буларак. Ә инде музыка, спектакльнең музыка бизәлеше безнең танылган аранжировщик Нияз Вәлиев иңенә ятты. Тагын әйтергә кирәк рәссам турында. Менә хәзер мультикны карабыздык бит әлеме? Шул мультикның идеясы безнең рәссам Анастасия Бузунеева. Шуның хәтле талантлы ханым булып чыкты ул име. Безнең бөтен спектакльнең бизәлеше, костюмнар, искитмәле костюмнар, күрерсез инде килсәгез ала бирсә. Без сезне чакырабыз бит. Бик зур Зәкия, чакыра әле син дә иде, һаман мин генә. Әгәр тамашачыларыбызга мөрәҗәгать итәле Зәкия. 21 февраль көнне Кыштукле уен була.
Siz анда килсәгез, күрәсез ничек авыр ясарга спектакльне, ләкин без аны бик тиз эшләдек тә, һәм ул безгә җиңел булып тоелды. Күрдегезме, менә шулай. Менә бит әйе. Шулай треп ала бирса, килегез дә карагыз инде. Әйе, әзерлек ничек барды, чынлап та инде бик озак әзерләнә алмагансыз. Өзелә дөресен әйткәндә, 5 ай эчендә яңа килгән балаларны әзерләү, ул бик теге беләсезме, әйтергә генә җиңел. Чөнки алар яшендә мин әле спектакль уйнау түгел, мин гомумән мине мәктәптә тактар алдына чакырсалармы, мин агарынып, катып, каушап, әллә нишләп бетә идем. Ә безнең балалар 8 яшьтән 15 яшькә хәтле алып балалар бит инде, алар зур сәхнәне, анда бит зур артистлар гына эшли ул сәхнәдә. Ә алар, Алла бирсә, шундый кыюлык белән, осталык белән спектакль башкарырга җыеналар. Аллага тапшырдык инде. Аллага тапшырдык. Аннары менә театр училищесында студентларны укытканда, ярты елдан соң студентлар әле песиләр, этләр генә булып йөриләр. Менә без укыганда беренче ел программасы ул менә җанландыру име, теге җанварлар, җанварларны күзәтеп алар булып йөрү, аннары сүзсез хәрәкәтләнү, эшләү, шундый ниләр, нәтиҗә күнегүләр. Ә безгә 5 ай эчендә шундый геройлык эшләргә туры килде. Шуңа күрә, без кечкенә булганда безгә мондый мөмкинчелек юк иде. Шуңа күрә мондый мөмкинчелек тудырганнар өчен бу инде мэриягә һәм аеруча Гүзәл Рәмзил Сәгыйтовага без түбәнчелек белән баш иябез һәм без аны бик яратабыз. Бик зур рәхмәт. Бүгенге иртәгезне менә шулай күтәренке рухта безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде алга таба да сезгә уңышлар телибез. Һәм инде тамашачыларыбызны алда әйткәнебезчә 21 февраль кичке сәгать 6-да Көтеп калабыз. Ленин Мәдәният сараенда. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт.